Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артистым Әнвәр Нургалиев. Без сезнең белән инде Әнвәр абыйгызны бик озак көттек, шулай бит укучылар дулкынланып көттек. Сезнең белән очрашасыбыз килде. Һәм инде чынлап та сезне зәңгәр экраннар артында гына түгел, үзегезне күреп, сөйләшү бәхетенә ия булу безнең өчен инде бик зур бәхет. Рәхмәт. Иң башта сезгә беләсегез килә. Мин дә бик шат сезнең белән күрешергә. Нәрсә әйтәсем килә, мин инде үземнең мәктәбемдә дә күптән булганым юк. Рәхмәт чакыруыгызга. Күптән хыялым бар. Килергә үзем барыгыз бик матурсыз. Йөзләрегез дә ачык. Саннан, Әлшәй районыннан. Мин 80-нче елны кердем 1-нче класска. 80-дә кердем, менә 91-дә укып беттем. Әйтәсем килә, теге мин үзем укыдым дүплегә. Тырышсам бишлегә дә укый алайм, шуннан соң теге ничектер кайдадыр шуграк та булдым. Әле менә укыдым, менә бөтен дәресләргә йөрергә булган икән. Бөтен инде укытучылар белемне бирәләр. Шуларга менә шуны биш алып торырга кирәк. Даже укытучылар биргәндә генә түгел, үзеңә самостоятельно да укырга кирәк булган икән. Но без укыганда мондай матур биналар булмады. Мин үзем йөреп укыдым 5 километр Куршауга. 7-нче класска тиклем укыдым рус мәктәбендә. Шуннан соң 3 ел укыдым татар мәктәбендә. 2-нче авылга йөрдем. Бергә чакны җырлый башладым рус телендә иң беренче. Анда бездә теге революция, октябрь, сугыш турында шундый җырлар инде. Шуннан соң күчтем Москвага җырларына, шуннан соң инде татар мәктәбендә татарча җырлый башладым. Хыялым бик көчле артист булырга. Бәләкәйдән минем беренче классым килгән иде, табиб классым килгән иде. Без инде biz Brasvoy семьядан, минем әтием гомер буена көтүче булды, әнием минем шөгыльдерче булды. Теге акча ягы бик булмады ул вакытны. Табибка укырга кергән, торырга урын булмады, общежитие бирмиләр егет кешеләргә. Шуңа күрә шуннан соң радиотехническийгә барырга уйлаган идем. Ул вакытны безнең вакытта ул бик модный шундый профессия була торган иде. Шуннан инде ничектер бер фестивальдә миңа әйттеләр, Әнвәр балакаем, сиңа ди җырчы булырга кирәк дип. Шуңа күрә мин инде бардым сәнгатькә. Ну, сәнгать юлы бик җиңел түгел, бер эштә җиңел түгел. Тырышкан кешегә генә Алла Тәгалә бирә. Шуңа күрә бөтен нәрсә үзегездән тора. Шул тырышып, әкренләп артист, әлхамында артист булып китмәдем. Аны гомерем буена артист булырга кирәк. Бер көндә генә укып кенә артист булып булмый икән. Беренче курска кергәч, мин сразу йолдыз булам дип килгән идем. Ул алай түгел икән. Күп эшләргә кирәк, өйрәнергә кирәк. Ну, мин нәрсә әйтәсем килә, мин Карабакта әйткән бар, мин Карабакта да яхшы укытучылар эләкте. Бер начар укытучыны да үз алдыма китердем. Мине яратмаган начар укытучы булмый. Бер-береңне аңламау мөмкин, анда булырга мөмкин. Миңа Карабакта да елмаеп тордылар, булыштылар, елмаеп булса да, анда бер начар карашлы укытучы булмады. Мин Карабакта да укытучыларыма рәхмәтлемен. Укытучылар ул миңа калса, мин әле апаларыгыз монда булганга күрә генә мактамыйм. Укытучылар инәйләрдән соң алар икенче кешеләр. Инәйләр сезгә тәрбия бирә, шуңа укытучылар. Минем үземә укытучылар бик күп тәрбия бирде. Кешеләр белән сөйләшергә, ничек аңлашырга, ничек общество, ничек булайлы, җәмгыятьтә ничек үзеңне тотырга, ничек сөйләшергә. Вот, инәйләрне ничек яратырга, изгелек кылырга, анысы барысына миңа бирде укытучылар. Бүгенге минем булуым, әйтим икән, менә бүгенге көндә булуым, менә миңа әле Алла бирсә 49 яшь тула. Шуннан, дөресен әйткәндә, бер 60%-ын, бәлки дә 70%-ын биргәндер укытучылар. Шуңа күрә укытучылардан күп әйбер тора. Ну, без укыганда уйлар, без бик шук булдык инде укытучыларым җавабына бетмидер, конечно, дөресен әйткәндә. Нервларында ошалып, дөресен әйткәндә. Ну, алай итәргә ярамаган икән. Шуңа күрә мин сезгә укугызда уңышлар телим. Алдан ук сөйләп алырга кирәк үзеңнең һөнәреңне. Ничек менә син күпме? Без укыганда безне өйрәттеләр. Сездә дә шулай булганмы? Нигә? Ничек була әле? Ну, урысча әйткәндә, быть полезным обществу. Безгә әйтәләр ипинең хакын, ипинең нәрсә икәнен. Күпме, сколько затрачено туда труда, ничек кадр белергә ипинең, комбайнерларына сөйләр иде. Менә минем әти яратмыйдыр, мин сыны калдырсам, миңа эләгә. Өстәлдә сынап, тарелкада анда
аларга тиеш түгел, ипи сынагы. Чөнки ул ипигә күпме эш түгелә, менә әтиләр, анда абыйлар, шуңа күрә һәрбер әйбернең кадерен белергә, илнең кадерен белергә, илгә кадерле, кирәкле булып яшәргә ди. Әлеге вакытта, хәзер менә дөньялар үзгәрә. Менә соңгы еллар бу инде бу минем фикерем. Безне шулай өйрәттеләр, чтобы кеше һәрбер сүз өчен. Без укыганда алай булмады. Шуңа күрә мин ышанам, менә сезнең кебек кызлар, егетләр, Алла бирсә безнең илебезне күтәрерләр диясем килә. Biz barıpsız da şunda tuğanbız, şunda kirek bulacakbız. Şunda en zor kadar önleyim, sizge şunda kengişim. En mühimi etilerimizin kadrini biliriz, конечно. Это прежде всего. Yine etliğinin kadrini bilgen bala, o bəxtli bala bulacak her vaxtda. Oku bilen manda, matursuz bilen manda. Sizden de bəxtli kişi yok, yani eti bulan. Etiyenin razgoru kesi en bəxtli. Çünkü bilmeyim, onu bir нәрсе bilen de çalıştırıp bulmayı. Şuna göre kaderini biliriz diyesin. Şundan paralelно мен okudum, юридический колледж bitirdim. Тоже bizde Башкортстанда. Onu bitirdim Фесенберг институтын. Varsa da koy bir seyte, o niye bu diplomaya gerek, нәрсе эшләтәм, diplom oku gerek diyesin kile. 10 klassa bitirdim. Bizning tarix o'qituvchisi anda, yo'ng o'qib kelgan, Şişli bitken bir kızıkay indi olan, kızıkay diye biz indi. Biz çok buladırgan idik. Bizde bula uylamagan yerden direktor şkolı bizge etmey, gelip oturar dersine kararga indi. Мен шулай соңга, мен инде әзрәк соңга да калырга яратайм. Нидән переменадан букаям. Кирдем дә инде шунда нәрсә тыңламыйча укытып шунда йөрим. Шуннан соң бер ромы директор инде бездә. Zak benim mesela şahbirinden kararlı tutuldu. Tak Nurgaliyev edek gittik değil. Birinci mertebe yine direktör kabinetine kurdu. Direktör kabinetine ilgili bizim için en korkunç şey veriyor. Bu da нисколько завышено direktör gelirsen все bitti. Biz onda paltaran basıp durayık. Biz okutuşlardan korkayık da hürmet deyteyik. Şundarak neler buldu indi. Şunu sevdik istedik oldu. Yortukun problem ki yortukun okuyuz. Şundan benim Магия Османовна, bizden avda yaşaydır, o тоже yeri okuydur. Bir işini unutsa, hani balakayım, ben şunu gına koyarıp geldi, dalşı kilmezsin o okurga diyatırma. Men indi aşıp aytıp jitteyim. Şunday, istelikli şunday neler var idi. Mektep yılları en bəxtli, en kızık vakitlar. Şuna kadrini bilirge gerek. Sizin yaşta tezirek olu bulası gelgendir indi, конечно, sizde. Ben hazır kelden sizin vaxtına koytırayım. Тілесең de koytarıp bulmuyor. Күпме жырласаң da bulmuyor, koytarıp bulmuyor. Birinci jırımını jırladım. İkinci klas болған мекен өзі біздің ауылда бір кегіне клуб бола тұрған еді. Онда мен жырладым орысша бірінші мәртебе. Анда теге бірге класслар бірінші, екінші, үшінші класслар көрші ауылдан мектептен де келділер. Мен бір кегіне менің хрумкам бола тұрған еді, нотка деген. Bir yanında onu idreyiminde çıkıp yıllarga çıkıp ben anda orışa spasite разбитое сердце мое deyip. Men çıktım da indi. Undaq xatirde kaldı. И bütünüsü kışkırıp güle başladılar kızlar, benim birge okuyan kızlar neler. Men sahneden yudurıp düşettim indi. Şunun bilen bütün kandalılar da var ya. Güle şuna çok kışka jırlap çıktım. Orışa jırladım birinci. Artist karyerasında gibi. Artist karyerasında ben de hatırladım da değil. Benim vakitte üzerinden bir jırlar da olmalıdır onda. Ben anda köprek salat avını jırlarım. Çünkü bütün jırlarım jırlarım. Benim kum eli de en zor kumir o salat avını. Yaş yapımda ama jırlarım. Üzerinden jırlar o sınırlarına. Profesyonel sahneye başladık. Filmine başladık çıkana. Siz tuğan ağılığızga еш қайтасыз mı? Tuğan ağılıma vakit tapkanda Bulganda koytarga tırışam, tuğan ağıl benim boş. Anda size durmay. Bik matar ağılımız bizden. Bilgigin ağılımız da. Bir 10-15 yıl kana kaldı anda hazır. O koytarga tırışam. Çünkü tuğan negiz o en yakın emirlerimiz. Tuğan negizsiz yaşap bulmay. Böyle bularga teş. Boş bulsa da o bularga teş. Rahmet. Geçek? Ruhlandırışı әлеге болғанlardan, әлі
вообще имеешь в виду мы? Или рухландыручу кем демекен? Жыршылардан айтайық, мына если сәнгат жағына алғанда ол Муслим Магомаевлар, Хайдар Ауылбековичевлар, политиклардан мен, скажем, Примаков, меня hürmet etкен, естественно, өзіміздің президент, военачальниклардан мен Мин Жуков. Мына олар рухландыра, олар бұлдырған. Вообще рухландырушы, ол, конечно, әті әлі. Ол қар бір кішіде шылай бұрға тиіштір. Сіз нәрседен қорқасыз? Мен қорқам ялғыздықтан. Қорқам ялғыздықтан, қорқам даже дұрыс еткен соғыштан қорқам. Çünkü adam balası, bu her bir adam balası korkar. Korkmagan kişi yok. Korkmayın ve düşüğüne vardır. Eğer şın mağanasında adam balası var, korkadan ateş. Korku olmazsa, значит, onun nedir, ne yok bula. Instinkt mı nerse keymi? Instinkt самосохранения bulgaçına korku bulur ateş. Ben sine de sıra, sin nereden korkarsınız? İsmin ne şey? Pamir. Pamir? Sin özün nereden korkarsın? Evet, aslında yani şey yalnız var. Mine jırlarımın barısını da yaratan. Çünkü mine ana bir jırlarını söyle balasın. Допустим, anda сезонга, скажем, программага может 20-га 30-лап жырлар аларга. Аның тұрып қала өзіңе ашаланығына. Әлі бүгінгі күнні міне яңы жырлардан, Айдар Тимермаевтың жырлары, яңы жырлар. Әлікілерден бұл сыңды кәнінде, қанысы менің, скажем, визитный карточка Татарстанда. Сіз қайтып, әтені өзге әткеліші шылған деп нәрселер? Вообще, менің әтінің, қазым кәйінің шынды ней болады ғаны. Мен бит оқырға кірдім, жырлап болмай, оқырға кіргешті. Онда екінші, потому что оперный кәжі жүрді. Шынан мен нейден әті менің бұл вақытына сельхозинституты, балақайым сельхозинститутқа кіріп, председатель колхозыға оқып шықсан, әлі қошан кіші бұлар еңерге тұрғаны. Бұл вақытында председатель колхозы ол бек престижный болады тұрғаны. Әтейлер үшін тем более. Онда, біздің халықта жынды не бар, әнейінің сөзінде мұнысы. Балам дәртлі кіші бақытсыз бола, бірер екінші күндер сөйлемесің бұл дегенлер. Ек болса, мен бүгін бақыт. Siz o'zingiz gina jırlarga aytasызмы yoki boshqa jırchilar bilan duetlar boshqarargami? Мен әлі көбірек өзім жырлаймын. Мен дуэт жырларға, конечно, әлі ниетім бар. Әлі кім білән жырларға білемін, и жыр, пока жыр таба алмадым. Бәлки сен білән үйренерсің, сенің білән жырларымыз. Анысы да болуы мүмкін. Әлі пока менің мұндай серьезно бір дуэтім да жоқ. O birasa kütüp қалабыз sizden duetlar. Все, рахмет. Рахмет. Güzel ifaden. Benim şöyle soru var. Sizin tırmanışlarınızdan kübret başkalar mı ise var mı? Ең бірінші көбірек татарлар еді, қазір менің башқұрттарда бек көп. Өзәлі бұлдар Шиләбеде Яқтысандар, Яшықтар башқұрттар, Магнитогорскіде башқұрттар, Сибай, Учалайықтарында башқұрттар тоже көп. Көпшілік енді, где-то процентное соотношение 60-қа 40-70-ке аутасы келеді. Бұрысы да еді. Сәңгәтінің аның милләті yok. Дұрыс етіп жырласаң, таза боласың. Вот. Дұрыс етіп жырласаң, кішінің көңіліне өтіп кірілік болсаң, сен да шуашша жырла, марыша жырла, башқұрша татарша, аның милләті yok. Соған көре барысына да не. Көңіліне кірелсең, барысы да сені кіләрі. Дың шыда бір тегіз, менің ойлауымша. Сол. Сіздің партнер Скорее кесиктен, mesela балар спайтыны, ол үшін кесіп шүршік. Менің ұлым әлі оқи Бабулда, магистратурада. Ол енді ұяла әйтерге, ол қайынсына, менің әтейім жыршы нелерге, ол анардан нейті. Ол
Теге скромно гына киіне ал, непременно, чтоб айырмасынlar, нетмесенler дейді. Обычно сізден бір нәрседен де айырылмайды, самый не ұяла, что вот қазір әйтерлер, мұның баласы дейді, ол анардан сторониться дейді. Қызы бұл енді қыз бала бұлары енді, онарға қызы дейді. Біздер рус мектебі дейді, вот пап тебя узнали, тебя, кажется, мои девочки знают, шундай не бар. Ну, қыз балаға хас айбірлер. Олым енді екінші. Ну, где-то ол енді иптәшіме бәлки камашылыйдыр да қой вақытта. Оның екі яғы бар. Ну, палка двух конца. Яқшы яғы да бар, нашар яғы. Мұнда ең мұхиме бұл любой ішті бит. Өзіңе мақсат қойған сен кен, шул мақсатқа ерішіп барып жетерге керек. Қойда болсаң да, ол любой ішті. Бизнесмен болып сен үске көтерілсең, ол шулай тоже ғаиләгә дә, балаларға да оның бары неге тәсири бар дейді. Главный мақсат керек. Мақсат қойғаш барып жетерге керек. А уже аның любой әйбердің бар последствиялары. Әйбәт яғы да, яқшы яғы да. Скажем, мен бит инде Татарстанда где-то бір 7 ел гына. Мен Татарстанға кірдім 17 елна. Мен уже Татарстанға келгенде мына заправкаларда, нелерде мен апалар таныйлар. Онда кафеларға, салойларға кірсең сразу таныйлар. Бізде ол халық түгілей. Ол қазір енді өзімізде де шулай. Теге культура біздің әзгіне чуть-чуть айырыла, неде? Біздің, например, бізде башқұртстанда кіші әзірек қиынсана ұяларға может дәшірге. Әмінда о deyip келіп, сәннәшіп, отырғыз, хәлләргізі сұрап шулай дейді Татарстанда. Анысы бар. Оның тоже түрлі яғы бар. Теге әйбәт яғы да, нашар яғы да. Иногда теге простой кіші болып бересі келе, ну что без внимания. Иногда наоборот, енді айтам, опять-таки шул мақсат шунарға қойғаш, ол сенің өзің сөйлеп алған ел, шоң көрә. Ол яғы, әйбәт яғы да бар, нашар яғы да, бұл яғы да. Неәдір юк, менің иптәшімді де юк. Қызымның жырлысы келе, ну, жырға бек не юк, но бей енді бейші. Ол бальный танистар бен 7 ел где-то заниматься етті, шүгілленді. Олайнықы юк. Ол вообще ератсаңда. Менің өзінің ғайләдәті міне өзі бізде менің барысы да жырлады. Жыршы болдым мен генә енді. Өзімдікілер де юк. Жырларға. Siz bir intervyuңызда айтқан едіңіз, балаларыңызны жыршы етесіңіз келмей деп не үшін алай? Жыршы, міне нешеге кем екен. Мен өзім жыршы болғаш, мен аның тұрмышын білем, язмышын білем. Сөзбедені концептінің матурияңына көресіз. Бүтін әзірлену, иллер бояп беру. Әлі біз еліп қойттық, сәуірияқларына 7,5 километр еріп қойттық. Походные условия, балаларыны көрмейсің, ғайланы көрмейсің. Скажем, балаларға обязательно андай әті керек, әне керек, өсіп жеткенше, тәрбие керек. Біз гүл, да, Матвияға бәлки, может быть, где-то и тракторда, но это не главное, çünkü ең зор байлық ол дұрыс тәрбиеленген балалар. Балаларыңа тәрбие бересің, сенде бақытты, сенен де байрақ кіші. Шоңа көре мен әлі де артист болғаш или боларға керек, или быть, или не быть. Орысша еткенде. Теге 5-ші орында, 10-ші орында деген болу yok. Сен бұлдырасың ген бұлар, yok екен екінші жүздері. Но екінші қантырышырға керек. Любой артист популяр болалар. Ол популяр болуы мүмкін, ол знаменитый болалар. Популяр білен знаменитый – это две разные вещи. Вот, шоңа көре балаларыма мен андай нейні сөйламас едім. Өздері сөйласа мен аларға yok дейермін. Ол бізге гіне мұнда бармайсың, мұны ішлемейсің. Сізге қайтып қызығыз, мен саңат яғына кетен бүйші болам десе нәрсе дейешексіз. Яғни барығыз деп аны поддерживать етешексіз или... Ну, барма дейін. Если оның сәлеті бар екен, мен аңа барма дейелмін дейді. Мен қазір ондай заманат түгіл бейді. Кепте қойып болмайды. Тем более, қызы бар. Мен тәрбиенешік, мен қызыма мен жұмышқа кетіп тәрбиені берем. Молайға мен әзірек спартанский керағым. Қыз баланы еркелерге керек. Ерат баланы анарға әзірек наград тұруға керек. Ол ератмау түгіл, наоборот, оны шындай рамкада воспитать керек. Кіргені КФО-ға да, Уфаға да, недер ол КФО-ны алмады. Бұғылда қалды. Қызым 11-ні білде, аның нейі бар, ойы, мұнда уже Қозанға келгерге, Татарстанға пішірген. Ну, әлі пока передумал, конечно. Но мен мұнда беререйін балаларым.
Belki bağlarının da verim. Allah versin. Ama min yaşadışına da vik motor min mantı binanı birinci mertebe. O kadar sizden de bakır kişi yok bunda binalarda okular. Şuna göre yukarına bizim Başkırstan'dan da bunda kilmiler. O kadar artistler de köpüse Tatarstan'a gelen. Bilim alırga тоже bunda geliyorlar. Demek, bunda yok şu butalar. Şeye başladım bir 3 yıl olup, tege, neşin bağlı, milli kiyimdeki neler, okula neşin bağlı, kurşaklar. Men yaratam şeşkeler üstüre, benim belki de avulda bulganda, apalarımdan kalgan şeşkeler. Onu korarak kişi, ineylerge jir kirek, pomidor üstüre koyulur. Emin indi var, yılap neytip bolsa da, uçaslıkını kolduram şeşkelerge. Şunayın kavuzundan yurtunda turgan, şimdi rozalar deyler. Bizden iyide neşek, benim iptaşım okşa bileşi bilene, kıyar pomidor anıkı, şeşkeler. Şunday, dekorativный ağaçlar minikler. Şu benim hobbi. Hobbi bularga teyir çıkarıp kişilere. Elegerek tege, marka jayaları, kimden нәрсе indi. А еще мен яратам нәрсе бары, старинные вещи. Яратам шундай бир, сундуклар анда, инейлерден калган разные, шундай элекеге бир, элекеге йортларына яратам. Любой шәһәргә барам, мин излим, элекеге йортларын излим мен. Мин потому что элекеге борынгай бирләр, алардан индидер кишилеклек шунда турып калган. Менә безнең заманы икенче бит инде бу мен, и шуңа күрә там где добро. Старина это всегда олицетворяет минимумча доброту. Вот шунысы меняли тоже, аларым тоже жия башлады. Спорт белән көндә иртәгә. Ну кирәк. Безнең просто мен заманда заниматься иттем, мин мәктәптә укыганда бездә әле нәрсә юк, чаңгы, йөгерү, мин йөгерәм дальний дистанциягә йөгерәм чаңгыга. Ә булай буш вакыт булса, җәйкән шул спортзалга йөрисең, концерт булганда булай инде. Без төнне 3-тә битә ятабыз. Бүген 11-ләрдә уяндык безнең йортта. Шуңа безнең яраман. Ну спорт кирәк. Инде кызыга йөрә исә калды дигәннән, шул 10-нчы класс булгандыр инде. Без укыйбыз 2-нче этажда, 1-нче этажда столовый. Ачлык булган микән, звонок и сразу шабабыз турып. Кем беренче тизрәк столовыйга шабырга. Миндә моны маларны. Аларны первый второйлар мин салып куелган була, но алар йөгерәләр столовыйга. Кичкенә. Ато аларда да шулай, бездә шулай. Ә мин иң беренчерәк бар урынына, теге баскычларны сикереп часым бит. Лечный пролеттан мин 1-2 кеше сикереп төштем, аяк байтырып китте дә, шуна йыгылып та калдым, бөтенесе минем өстән үтеп тә киттеләр. И мин аякны сүрәп, и 5 километр кайтырга кирәк. Беренче техникада дус малай, онырга таянып, шулай кайтып киттем. Бу звонок дигән эскә төште. Ну, короче, бер-беребездән без айырмайбыз. Бездә дә шулай. Сез нинди телдә җырлар башкарга яратасыз? Ну, иң беренче, конечно, татарча. Мин үзем националист түгел, но мин үзем патриот. Мин теге флаглар күтәреп йөрергә яратмыйм, конечно. То, что менә безнең җырлау, тән илләрдә, конечно, үз телеңне яратырга кирәк, үз милләтеңне яратырга кирәк. Только националист булырга ярамый. Теге арийский не булырга тиеш түгел шулай. Но үз телеңне якларга кирәк, конечно. И шуңа күрә менә үз телен саткан кешеләр, ул минем өчен равносильно әнисен саткан. Шуңа күрә андай ни белән яшәү авырдыр. Шуңа күрә инглиз татарча, урысча җырлыйм мин. Бер-ике йөрәдер менә башкортча, мәсәлән, произношение белән. Мен хыялым бар итальянча җырларга. Анысы кайчан булыр белмим. Сез менә русчада, татарчада, башкортчада төрле беләсез. Сез җырлаганда ялгыш кына да татарчада, башкортча сүзләр кирип китәме? Ну, башкортчаны йырлаганда татарча кирип китә. Урысча йырлаганда, ну, конечно, да татар оборотлары да кирип китә, анысы бар. Без теге татарда аның үзенең акценты булай. Төрле чаклар булай, сүзләре дә онытыла. Сүзләр онытылган чакта нишлисез? Ну, я шул кайбер сүзне кабатлыйсың. Икенче куплетны онытсаң, беренче куплетны җырлыйсың. Или, ну, ты никогда не должен вообще жырны башлагач, менә укыганда да шулай өйрәтәләр. Аны
Ярты юлда ташларга ярамый. Сен башлагансың екен, сен ахырына җиткерергә тиешсең. Ул тормыштан кер. Если башлагаң, ул минем булмый дип кирип китеп булмый сәхнәдә. Чөнки янда сине карап, тыңлап торалар. Кешеләр, олы кешеләр килгән. Теге Онда менә шулай тузга язман сүзләр сөйләргә ярамый сәхнәдә. Чөнки янда олы апалар килгән, абыйлар килгән. Теге я не знаю, может профессорлар да килгән, может анда разных галимнәр килә. Ona göre onda тоже теге үлчәп ашарга кирәк. Җырны да сойлап, мине дә шул. Сезгә татар теле ни өчен якын һәм ошый? Ну татар теле ул өчен мин шул мин татар телен белән бит тәрбияләдем. Безнең авыл иң беренче нәйе? Чипчиста татар авылы. Бәләкәй генә авыл, чипчиста татар авылы. Бездә шушкалар, тукмылар, бездә дуңгыз диләр инде Татарстанда. Шуннан гына безнең бутала башлады зирәк. Ул әниемнең теле, чөнки татар теленнән дә минем өчен татар теленнән матур тел юк. Ул татар теле ул әзрәк итальянский белән даже әзрәк схож. Но татар теле матур. Ну һәрбер кешегә үз теле матур булырга тиеш. Ул мин, например, башкорт булып, ох татар теле матур дип әйтә алмыйм, или татар булып, бүтән тел матур була дип әйтә алмыйм. Һәрбер кешегә үз теле матур. Чөнки ул әни теле. Siz гаиләдә нинди телдә яшәшәсез? Ну без Баларыгыз, балаларыгыз белән. Улым белән урысчарак, кыз белән татарча. Минем улым татарчаны аңлый, но бик белмим. Ә кызым белә. Нигә алай? Ну, егет кеше бит инде ул теге асан гел урамда иде. Ә кыз әле дә минем янда гына, белмим. Теге муенымда, скажем. Без кыз белән күбрәк китәбез сөйләшәбез, аралашабыз. Малай инде ул ниләр булса мәсәлән. Тормыш иптәшегез белән. Аны белән татарча. Ул, кстати, минем тормыш иптәшем нидән? Илештән, әтисе. Мәсәлән, русча. Хәзерге поколениегә нигә совет бирегез? Совет, ну, юк, ул дөрес сорау, совет. Вообще, әле иң авыр заман сездә, чөнки безнең киләчәк сезнең кулда. Если безнең ил әлеге кебек барса, аның азагы минем уйлавымча начар. Ә сез дөрес уйлар алып, менә каскай дөрес уйлар белән менә кешелеклек, әдәплелек, теге ил өчен теге яну, ул сездән тора бит нәрсә. Ул бәлки сездән әле аңлап та әйтмисез, на самом деле безнең киләчәк сездә. Мин әле үземнең хәтеремдә диядер менә шундый әле шулай гына менә без укыганда менә безнең класс әйбәт укыйдыр, 4-кә 5-кә. Видимо, бум белән киләмәгән. Калганрак класслар, алар нидер начаррак укыйдыр, я не знаю, ни алай булгандыр. И мин шунда уйлыйдыр, бу минем где-то 4-нче класслар. Мәйтәм безнең илнең киләчәге белән нәрсә булыр икән, булар укымыйлар. На самом деле укымыйлар. Менә сез менә бүгенге укулар, на самом деле безнең илнең киләчәге. Сез күпме белем аласыз, башыгызга нәрсәләр сеңдерәсез, ул илнең киләчәге сездә тора. Ул очень даже серьезно. Теге бездә бит обычно өйрәнеш кирәкләр теге. Әлегә иркәләр, шушылдар теге передразнивать дип сөйләшәләр бит инде. Теге читилдә кебек түгел. Шуңа күрә сезгә нык булырга, укырга, менә камиләт эшле, спорт белән шөгыльләнергә. Белем кирәк, дөрес белем алырга. Илгә кирәкле булып яшәргә кирәк. Чтобы сезнең балаларыгыз әйтсеннәр, вот безнең әтиләр тора, ничек безгә нинди ил калдырдылар дип. Менә без хәзер менә безнекеләр нәрсә диячәк бездән? Нәрсә белән булдыгыз менә Советский Союз булды, скажем. Шуңа күрә ул бит безнең әтияне, безнең ата-бабаларыбыз калган ил иде, зур ил иде. Аны яртысын юкка чыгардылар. Шуңа күрә бүтән нәрсә сезнең кулда диясәң. Теге ул ничек менә допустим, була менә бой балалары, скажем, условно әйткәндә, әтәләр аларга калдыра байлык. Кайсыныңдыр баласы аны, скажем, 1-2 көндә юкка чыгара калдырган бай. Анда заводлар ниләр, скажем, дигән. Ә була шундыйлар, ул бер заводтан 10 завод ясый. Вот шуңа күрә менә сезгә илне күтәрергә, илгә кирәкле булып яшәргә. Акыллы уйлар белән, теге ничек әйтәләр, дело время ипотеки сейчас, уйларга да вакыт табарга кирәк, и серьезный, сезгә уже серьезный уйлар белән обязательно яшәргә кирәк. Сер булмаса инде
Hizmet hakkınız kokma. Bizning xizmat navbatida bo'lmaydi. Вот скажем, ну, условно скажем, mana sen 100 ming ishlagansan ekan, 100 mingning, скажем, 70 ming kiridan shunda hisoblanadi. Aning численийин shularga avur bizda. Bu kirim bizda yo'q bunday bunaqa. Oyna olasың, допустим, 50 ming. Иногда sen вообще можешь olmasqa. Иногда senga 100 ming kelib kiradi. Shuni сразу o'stirish uchun постоянно обновляться etib turib kerak. Yangi texnologiyalar, yangi texnika, transport, ne kerak, jirlar kerak. Yangi suvlash, yangi aranjirovkalar. Тоже интересная сторона. Hozirgi современный исполнительlar turlarini ko'rsatasiz. Ну, современный, bizning tatar estradasida aytasizmi? Вообще. В общем, ну, zamonga qarata endi balki shular kerakdir. No, menga qolsa, gulgida men seni yaratam deb, unda 300 dan turgan o'rischa jig'illar qanday o'rgatish, unaqa narsa o'rgatish. Qo'y, mana bizning ilhomobilar, ne yo'lmas qatish, alfiyapalar, shunday. Zamonga qarata kerak, chunki yoshlar rassizlarni yaratasiz ekan, значит, unda что-то в нем есть. Если sizga yoshomasa, sizlarni tinglamasa, mana sizning so'lish. Bu har bir bizda vaqtida tingladik, unda manchishniklarni tingladik biz. Unda u vaskoy may bo'ldi bizda. U atilarga yoshomadi bir qachonda. U sizning pokoleniya, sizlar o'zingizning взгляд. Bizniki bilan sizniki ko'p yerda to'g'ri kelmasgan bo'ldi. Просто bir даже so'ylov, это очень, как сказать, основа deyim ekan. Mana bir-birini topib, motor yashab, u тоже elimizning основасы. Chunki bolalar baxtli bo'lar, kerak ishini topib. Uni тоже, mana тоже durustroq, uni тоже lidan ularga kerak. Shulay. Qanday so'raylar? Xayollar olar тоже amalga oshadi. Xayolsiz kishining, я не знаю, olay, yashab bo'lmaydi. Xayol o'rgatish. Asli balakkaygina xayol o'rgatish. Mana bilaman shunday yoshlarni, даже mening, скажем, o'zimning bolam, o mana men hali menga shu holga yosh, mening bir narsamda yo'q. O'zi mendan o'xshash so'ramaydi. U kimdandir o'xshashlar bola. Tushungulikka tushadi desam kerak. Tushungulikka tushaveradi. Mening o'zimdan 30 yoshda bir narsamda edi. Men даже uylangan, men turgan o'rinda yurishar edi. Maqsad mening bor edi. Bir maqsadni qo'yib, mana любой ishda maqsadga qo'yib, mana erishishga kerak. O mana bugun bo'lmay, mendan bo'lmaydi, mendan bo'lmaydi degan kishilar bo'lmaydi точно. Voy, bu ochilsin yo'ldas qo'rqinmasdan ne elektronik. Turkiya o'zingizga nasib qilsangiz endi mening bilan. Qor bilan. Yig'laysiz? Shoqlamani? Yig'laysizmi sen mening bilan? Yig'laymiz, yig'laymiz. Qo'shiqlama, yaratmışa, qo'shiqlama, sizem ko'rib, anlayım bilib, yüreğimini yorg'alama. Benim o'zim mana shektor sizga kelgach, shektor mana shektor rahat bo'lib ketdi. Degan to'g'ri shakar, отвлекся привычный бытовой turmushdan. Shunga ko'ra men o'zim bilan bolalar bilan ish olmadim, gul gastrolda gulda. Shunga ko'ra sizning yerga kelgach men shektorda ko'ngilman ishda rahat bo'ldi. Chunki yaş bolalar yaş, скажем, siz yoshlar olarali sizlar buzilmagansiz. Dunyoning dengizine kirib, turmush dengizine kirib bitmagansiz ortiq sizning o'zingizning turmushingiz bor, o'zingizning mirning ekan. Shunga ko'ra sizdan shunday pozitivni kela, shunday sulush deyim ekan. Menga alamalik yo'q. Shunga ko'ra shunday bo'lib qolarga tirishimiz. Olay bo'lib qolarga avroq, конечно, тяжело, но тырышырга kerak shunday bo'lib qolarga.
Degende bizning yaşta haligi oshirga kerakmi yo'q bularga. Men yuridическийga kirdim. Biz tanishganda men hali o'qituvchilar yurdim endi. O endi meni gul liderina sizniki kostyumda, akrobashkada, jiyda ishdan qo'ytirga, ertan ishga normalniy kirib, завтрага liderina. Endi qo'y vaqtni bo'lar endi menimda hozir tем более bizga illega yaqin kelgan men bilet rastlab ko'proq bolalar bilan mas kerak. Может быть kerak bo'lgandir deyman, но menim balakay chaqma shunday xayolim tug'an edi. Biz bitinda o'zimiz oddiygina oilada ustum deyman bitinda. Men o'zimga shunday maqsad qo'yganim, men bor ish bo'lsa-da, atilarning ismlarini ko'tarashakman deydi. Men u vaqtni o'ylamadim, men hali bugun mana shunday populyarlik bor deydi. O benim balakay chaqma. Shunga ko'ra u ham kunganim yo'q men hali. Chunki men o'zimga maqsad qo'ydim. Bugungi kunda aytaman, mening ma'ni bilan aytganda menga marhum bo'lsalar-da, ulardan da yirak kishi yo'q. Ular birinchi o'rinda men. Va bolalarim da, oilam da, do'stlarim da ani bilan aytib birinchi o'rinda. Shunga ko'ra ularning bugungi kunda da men ularning ismlarini ko'tarishga tirisham. Bizni ko'rganda bizga eng birinchi bu 90 yillarni ko'targanlari elektronika degan kompyuter. Bizning de onlarga tegayli narsa ko'rgan qarab turaylik, конечно. Bir narsasini anglamadik, конечно, bizdan. Onda sложный texnologiyalar daftarda yozasan, u butun maktabga 2 kompyuter. Onda bir qiziq bo'la turgan edi. Bu baribir. Men hali de onlarga men yoza bilan shunda, pochtalar ibara bilan shunda, jig'larni skachib eta bilan. Bunga ibrat kerak emas. No, hamda sen shunday направление bilan o'qisang, da. Sağ sorular. Siz kimga rahmat aytardingiz? Necha? Siz kimga rahmat aytardingiz? Men o'qituvchilarim axirda o'qiydi. Albatta men hali o'qituvchilar opalarimizda bo'lganga to'g'ri, men ularga albatta aytaman. Aytaman, inay berar tarbiyani. To biz ko'p vaqt o'zdiramiz maktabda, ko'pchilik nima o'qituvchilar beradi. To'g'ri, bizda shulay, xalqima, tomoshabinma men rahmat. Yordam etgan birinchi odam. Har eng birinchi odam ishlaganda direkt bo'lgan kishilarga rahmat aytaman. Kimlar senga dayot опору начальнда, поддержку дает, ularga kerak. Kimlar senga o'ngnagan birinchi vaqtda. Azartaringda onda senga bilan, допустим, sen populyarlik bo'lgan seni tanda shu alganda do'stlar ko'p bo'lishar, tanishlar ko'p bo'lishar. Bu to'g'ri. Benim былай shunday deylar, turga o'rnik biz bitovdan keldik. Neden? Былай vokzalda da keta turgan vaqtlar былай tushib turga o'rnik, kvartira snimaydi, bo'lmay, общежитие yo'q. Shunday vaqtda yerdan qo'zg'algan kishilar bor, ularga rahmat. Но так и они рядом, конечно, o'qituvchilarga. Вот. Единственный mana hukumat o'qituvchilarga ikkinchi qarashini o'zgartsa, конечно, men axir vaqtda aytdim, o'rtada kerak. Bizning vaqtda o'qituvchilarga не то, что нельзя было, мы даже не могли подумать, что qo'shiq so'zlashirga, что onda birdek жалобы yozirga, hali mana mening qizim, допустим, сөйлей, unda maktabda nechik ularda, bizda unday biz aytamiz, o'qituvchilardan qo'rqaylik-da, hurmat etaylik. Bizda shimishka oshirga yaramay, shimishka ketirga yaramay. Men o'zim bir qachon tamaki tortmadim. Kimlar tamaki tortay, ularga alagay, конечно. Izlab topgan kisalarimdan, nilarimdan deshanda. Endi biz настойки смирно turaylik o'qituvchilar. No, sizdan bundan tamaki tortmayarman, ko'rib turamiz. Bu boshqa kerak to'g'ri. Men o'zim aytib, mana u temaga kirgach, men вообще yo'q turim. Tamaki tortgan yaratgan men вообще yo'q turim. Ang mahanasin, balaga so'sh olirga vozoq jetmay. Еще bundalar еще ақшаға сатып алып, oyina necha pachka sigaret, еще sigaretni ko'pga tutunib ishlaylar. Siz rahmatlaymiz o'qituvchilar. Siz qonunlarni aytib qo'yinglar. Rahmatlar ularga kerak. Chunki ularning o'zlarining de bolalarına vaqt bilan bizda kirgan bolalarning vaqti azrak deyishim sizga. Men o'zim mana shu o'qituvchi bo'lmasam, benim ne rolüm? Ben seni konuşuyorum orada. Потому что меня özünde bile... Sizin okulanda yapın fənin deyil. Ben yarattığım tarihna, tarihinde şundan fizika, ben yaratkanı fizika bilen story buldum.
Музыка инде мен аны дәрескә шукламан да уже нәр өзгәреп чыгая. Вот. Геометрияны мин тоже яратайм. Но мин геометрияда геометрия әле бардыр бит инде геометрия, да? Алгебра. Вот, оларда минем хаталар булай только невнимательность там. Мин анарны беләм, ашыгып язам да и коеп теге элементарный хата ягына торган. Шуңа мин мәктәпне бетердем мин бүткәгә.